2021 ел башыннан бүгенге көнгә кадәр яңа коронавирус инфекциясына каршы өлкәннәр өчен 20,290, балалар өчен ГАМКовид-ВАК-М вакцинасы 80 дозада кайткан. Вопрос вакцинации остается очень актуальным в связи с тем, что у нас начался осенний период, так называемый эпидемиологический сезон, повышение острых респираторных вирусных инфекций. По рекомендациям Министерства здравоохранения вакцинацию можно производить в один день, то есть что касается и вакцины против гриппа и против новой коронавирусной инфекции. Беренче прививкадан соң 21 көн узгач, икенчесен ясату мәҗбүри. Шулай эшләгәндә генә вакцинаның нәтиҗәсе була. Ревакцинацияны 1 ел узгач та 6 айдан соң да кабатларга була. Вакцинацияны назаль, борынга сиптерү ысулы белән дә ясатырга була. Гриппка каршы вакцина да бара. Сәламәтлек саклау министрлыгы тәкъдиме белән гриппка һәм ковидка каршы вакциналарны бер үк вакытта ясатырга мөмкин. Районыбызга җитәрлек күләмдә кайтты вакцина яңа коронавирус инфекциясеннән да һәм грипп вакцинасыннан да. Грипп вакцинасы күп еллар казатыла һәм вакцинаны үзебезнең сотрудниклар бик активны казаталар һәм біз аның файдасын күрәбез. Үз сәламәтлеге турында кайгырткан 19489 өлкән кеше, шуларның 4753 60 яшьтән узганнар һәм 60 балага ковидка каршы вакцина ясаганнар. Район поликлиникасында бу төр хезмәт көн сайын бушлай күрсәтелә. Вакцинация икенче мәртәбә ясатам, полный курс, файдасын күрәм, алай ширләмәдем, Аллага шөкер. Файдасы бар дип күрәм инде. И калганнарга да советую вакцинация ясарга. Вакцина ясату һәр кешенең үз иркендә, ләкин бүгенге вазгыятьтә сәламәтлек беренче урында булырга тиеш. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.